Жанға ашаған. Яфраклар қылақты, әрік мен қайрықны қатырләті. Балалар, қоянның қайырығы не үшін шундай кішкене болғанын білесіңіз келемі? Әйе, білесіміз келе, сөйле. Бұрын заманда юаш хайванларның, йыртқы жануарларының қайрықлары бүтінләй болмаған. Taustamda bir imen mağşiza kitire Her kümde kayrak gidire Hemmeniz kayrak üzerge aşaksın Kayrakla budan bəxtlər taşasın Хайваннар қайрық алырға қарт имен янына юнәлгәннәр. Бары қурқақ қоян ғына өзейіннен йырақ китәргә қорыққан. Һәм аюдан өзіне дә қайрық алып қайтуны сұрарға болған. Исәнме, аю бабай? Сен шундый зор һәм көчле. Миңа да қайрық алып қайта алмассың мекен? Ярар, қоян абзый. Сиңа да бір қайрық үзәрмен. Аю бабай инде қартайған, зихне дә таралған. Онытыр вәгъдәсен, аннан табар хәйләсен. Тағын кемнән дә булса үтенергә кирәк. Бүрегә мөрәҗәгать итәргә була ул. Сәлам сиңа, иң кыю бүре абый. Миңа қайрық алып кайт әле зинһар өчен. Ярар инде, алып кайтармын. Юкка әрәм иттем моңа сүз. Бүре бит ул туймас күз. Базар вәгъдәсен, табар хәйләсен. Тағын берәрсеннән сорарга була куян һәм төлкене очрата. Сәлам, төлке апа. Ай, куркыттың кылый. Исәнме? Булыш түгел көлке, апа кайым төлке. Үзем бара алмадым ахры. Инде кайрыксыз калдым. Миңа бер кайрык алып кайтмассыңмы икән? Син бит шундый матур. Матур дисеңме? Ярар, кылый, тырышырмын. Барлык хайваннар да имән янына җыелгач, башланган хикмәт. Һәр кайсы үзенә иң матур, яңа, озын кайрык өзеп алырга ашыккан. Кайрак, йомшак кына, мамык кына. Миңа дип алып кайттыңмы? Рәхмәт. Син генә идең минем башымда.
Әллә нинди жайсызлыклар чыкты каршыма. Сиңа дигән койрыгым юк. Ә монысы үземә бик килешә. Бурабый, миңа дигән, менә дигән койрык бир абый. Каялы сиңа койрык. Үземә дә кичкә генә берне эләктердем. Күз алдымнан югал кылый. Аю куян белән сөйләшеп тә тормаган. Минем койрык яхшы. Минеке ише дөньяда да юк. Менә минем койрыгым нинди йомшак. Ә минеке, аның каравы ыргакка охшаган. Синең койрыгың койрыкка да ошамаган. Ә синеке? Мин сине хәзер тешлим. Шул көннән башлап, мәче белән эт арасындагы бу ызгыш мәңгелеккә китә. Аның каравы, куян кичкенә генә булса да, койрыклы булып кала. Ә керпеләрнең нигә койрыклары юк? Син карт имән янына бармадыңмы әллә? Мин ул вакытта энәләр артыннан нарат янына бардым.